Армысыз, эфирда Татарстанның күнге күншығыш хабарлары, студияда Резиде Шамсулина. Бүгінгі программада суғыш аны етим қолдыра һәм болашақ бәхетінен мәхрум ите, әлмәтле 95 яшьлек юбилейін билгеләп үтте. Полиция хезмәткәрләре урланган велосипедны хуҗасына кайтарганнар, хукук сакчыларына аның артыннан Оренбургка барырга туры килә. Әлмәттә кайбер үзәк урамнары 4 көнгә ябыла, бу нефтчеләр көнен үткәрү белән бәйле. Әлмәттә җәмәгать транспортында үзгәрешләр, 2 маршрут туктатылды. Бу вакытлыча чикләүләр белән бәйле. Җомгадан алып дүшәмбегә кадәр шәһәрдә Ленин, Гагарин һәм Белоглазов урамнары буенча транспорт хәрәкәте өлешчә ябылачак. Шулай ук Тимирязев урамында да чикләүләр кертелә. Җәлил урамы киселешеннән Радищев киселешенә кадәр. Бу нефтчеләр көненә әзерлек һәм аны уздыру белән бәйле. Маршрутлар буенча автобуслар гына йөриячәк. 3 һәм 7А маршрутлары вакытлыча эшләмәячәк. Хәрәкәт схемалары белән безнең сайтта яки Telegram каналыбызда таныша аласыз. Әлмәт үз мәшгульләре үз товарларын маркетплейста бушлай урнаштыра алалар. Милли проект буенча мондый мөмкинлек бар. Татарстанда 200 үз мәшгуль шулай эшләгән инде. Сүз кеше һәм урта эшмәкәрлек милли проекты кысаларында маркетплейсларга чыгу буенча бушлай хезмәт күрсәтү турында бара. Әлеге сервис майданчыкта эшләргә өйрәнергә генә түгел, товарларны онлайн майданчыкларда бушлай урнаштырырга да мөмкинлек бирә. Эшкуарның маркетплейста шәхси кабинеты булырга тиеш түгел, дип яза Икътисад министрлыгы. Бу төп шартларның берсе. Яки кабинетта сату алып барылырга тиеш түгел. Гаризаны Россия Федерациясы кеше һәм урта эшкуарлык сайтында бирергә мөмкин. Әлмәт полиция хезмәткәрләре урланган велосипедны хуҗасына кайтарганнар. Хукук сакчыларына аның артыннан Оренбургка яңа хуҗалар янына барырга туры килә. Велосипедны җәй башында подъезддан урлыйлар. Зыян күрүче полицияга 3 июньдә гариза белән мөрәҗәгать итә. Җинаять эше кузгатыла. Хезмәткәрләр алынган билгеләр буенча урлауга катнашы булган кешене ачыклаган. Ул элек хөкем ителгән 49 яшьлек җирле кеше булып чыккан. В ходе следственных действий подозреваемый. Тикшерү эшләре барышында шикләнүче үз гаебен таныган һәм хукук сакчыларына велосипедны Әлмәт аша узып барган Оренбург шигәннәренә 1500 сумга сатарга өлгергәне турында сөйләгән. Полиция хезмәткәрләре Оренбургка барып яңа хуҗаларны ачыклаганнар һәм велосипедны Әлмәткә алып кайтканнар. Хәзер велосипед хуҗасына кайтарылган, шикләнүчене сак астына алганнар. Аның тормыш сөйшәнлеге гомеренең авыр мизгелләрен кичерергә ярдәм итә. Вера Подолян 95 яшьлек юбилейын билгеләп үтте. 13 яшендә ул әти-әнисез кала, әмма шуңа да карамастан тормыш төзи һәм үз балаларына үрнәк була. Не беспокойтесь уже. Борчылмагыз, тыныч булыгыз. Начар икән үзгәртергә кирәк, әгәр яхшы икән шатланырга кирәк. Борчылмаска, бу юбилер сүзләренчә бәхетле тормышның төп сере. Әлмәттә яшәүче Вера Подолян 95 яшьлек юбилейын билгеләп үтә. Улы яшьтә булуына карамастан, ул элеккечә җырларга һәм укырга ярата. Хәзер күзләре аркасында азрак. Әмма аларның гаилә китапханәсендә 2000гә якын китап бар. Кызы Валентинаның балачагы турында матур хатирәләре сакланган. Әти-әниләре эш сөючән була, гаилә урта хәлле булуга карамастан, бер нәрсәдән дә баш тартмыйлар. Алар абыйсы белән китапларда һәм журналларда тәрбияләнәләр. Җәй көне гаиләсе белән көньякка йөриләр. Так мамочка у нас дожила до этих лет. Шулай итеп, әни бу яшенә кадәр яши, без аны барыбыз да яратабыз, барыбыз да ярдәм итеп торабыз. Ул безнең үзе пешерә дә, юына да, керен дә юа. Аллага шөкер, без бик шат. Ходай язып, хәрәкәтләнеп торсын. Вера Павловна Костромада туган, 13 яшендә ятим кала. Әтисе сугышта һәлак булган. Аннан соң әнисе дә үлә. Кыз 14 яшьтән эшләргә мәҗбүр була. Башта хәрби комиссариатта повесткалар тарата һәм яшелчә саклагычта эшли. 48 елда Молдавиягә, 2 елдан Грозныйга күчеп килә. Тагын 5 елдан соң Әлмәткә күчә һәм анда кала. Вера Павловнаның юбилее белән котларга башкарма комитетыннан килгәннәр иде. Юбиляр үзе дә кунакларга озын гомер теләде. И вы всегда будете добрыми и счастливыми. И долго вам жить и улыбаться.
Мошенниклар банклар исеменнән мессенджерлар аша шалтыратырга өйрәнгәннәр. Алар Сбербанкка караган 900 номерыннан кешене алдау технологиялары ярдәмендә элемтәгә керәләр. Мондый шалтыратулар Viber мессенджерыннан теркәлгән. Шул ук вакытта җинаятьчеләр банк кушымтасын махсус сылтама аша яңадан урнаштырырга күндерә. Бу адым дәүләт хезмәтләренә керү мөмкинлеген югалтуга китерә. Экспертлар искәртә, Россия банклары, социаль хезмәтләр, элемтә операторлары һәм рәсми структуралар беркайчанда мессенджерлар аша шалтыратмыйлар. Әлмәтнең Урсалы микрорайондагы күпернең җәяүләр өлешен яптылар. Хәзер биредә корылманың авариялы хәлендә булуы аркасында ябылганы турындагы такта урнаштырылган. Без узган чыгарылышларның берсендә бу күпернең җимерелүен күрсәткән идек инде. Җирле халык аның 50 еллык булуы турында сөйләде. Урсалыларның сүзләренчә, ярты гасыр эчендә аны ремонтламаганнар. Җәяүләр өчен бу микрорайоннан бердән-бер юл. Күпернең ябык ягы чыннан да аеруча җимерелгән, һәм анда йөрү куркыныч. Аннан узу өчен каршы ягындагы өлеше ачык. Шәһәр администрациясендә район, республика җитәкчелегенә күперне ремонтлауны финанслауга мөрәҗәгать юллаган дип хәбәр иттеләр. Ул 2025 елдагы эшләр планына керәчәк. Әлмәттә Татарстан Республикасы көнен бәйрәм итү программасы билгеле булды. Чаралар 4 майданчыкта үткәреләчәк. Сәгать 11-дә балалар, яшь-үсмерләр иҗаты үзәге янында Бөркетләр белән бергә дип исемләнгән күңел ачу программасы башлана. Ул көндезге 3-кә кадәр дәвам итәчәк. Шулай ук 11-дә Әлмәт картиналар галереясында 21 гасыр тылсымчысының төшләре курчаклар күргәзмәсе ачыла. Сәгать 12-дә яшьләр үзәге янында да программа башлана. Анда концерт, яшь-үсмерләргә паспортлар булачак беренче сыйныф укучыларына букчалар тапшыру тантанасы уза. Бәйрәм кунакларын шашка буенча беренчелек, интерактивлар, мастер-класслар һәм халык һөнәрләре ярминкәсе көтә. Мәйданчык шәһәр халкын кичке 4-кә кадәр кабул итәчәк. 19:00-да шәһәр паркында бәйрәм концерты башлана. Анда Татарстан Республикасының атказанган артисты Винарис Ильягит чыгыш ясаячак. Баулыда корал кулланып талау очрагы теркәлгән. Первомайская урамындагы кибеткә бер ир-ат килеп керә һәм сатучыга пистолет белән яный. 36 яшьлек баулылы кибет киштәләрен җимергән һәм аңа товарларны түләүсез бирүне таләп иткән. Ләкин сатучы шок хәлендә була һәм берни дә җавап бирә алмый. Нәтиҗәдә кораллы сатып алучы бер кап тәмәке һәм каймак алып кача. Хәвефле төймә сигналына басуга Росгвардия патруле килә. Тәртип сакчылары шикләнүчене табалар. Хезмәткәрләрне ир-ат коралын һәм урланган товарны ташлый. Аны полиция хезмәткәрләренә тапшыралар. Ир-ат элегрәк инде хөкем ителгән булган, пистолеты пневматик булып чыга. Хәзерге вакытта талау маддәсе буенча җинаять эше кузгатылган. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.